Қиядан секірген сайын осқа таба yönelгенде яңа қанатлар үстер деп әйткен Америка язучысы Рэй Брэдбери. Исәнмесез, сезнең белән белем дөньясы һәм мин тапшыруның алып баручысы Ойгөл Имамова. Бүген без куелган максатларга ирешү юллары турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Яңа кыяфәттә төзекләндерүләрдән соң Казан мәктәпләре нинди булачак? Остаз эше яшь укытучы нинди чемпион тәрбияләде? Бала уеннары түгел, 1 миллион сум уенчыклар өченме? Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгының төп бурычлары турында яңарак кына узган иҗтимагый совет утырышында фикер алыштылар. Республикада министрлыклар һәм ведомстволар барлык татарстанлылар катнашуы өчен ачык. Алар дәүләт хакимияте башкарма органнарының төп максатларын формалаштыруда катнаша ала, алга таба исә ул бурычларның үтәлүен күзәтергә кирәк. Элегрәк проект кысаларында дәүләт хезмәтләре порталында республика халкы арасында онлайн сораштыру үткәрелгән иде. Анда 10 меңнән артык кеше катнашты. Шул тавыш бирүне экспертларның һәм иҗтимагый советның фикерләрен исәпкә алып, агымдагы елга өстенлекле буларак 7 максат һәм бурыч билгеләнде. Тулырак Руслан Хөснетдинов алга таба. Министрлык каршындагы иҗтимагый совет утырышында бардагы 7 мәсьәлә карала утырышка министрлык вәкилләре, укытучылар, депутатлар, белгечләр чакырылган. Төп максатларның берсе балалар һәм яшүсмерләр арасында психологик көч куллануга, буллинг, травмага каршы туры мәсьәләләре буенча кимендә 3 программа әзерләү. Җыелышка килүчеләр үзләрен борчыган һәр проблемага аерым туктала. Төп күрсәткечләр керәләр, мәсәлән, балаларның ашау эчүләрен оештыру мәсьәләсе, мәктәпләр төзү, балалар саны классларда, эшчәнлекнең нәтиҗәлелеге. Утырышта яңгыраган төп яңалык мәгариф өлкәсендә ришвәт бирү очраклары кимегән, әмма эшне һәрчак тиешле контрольдә тоту кирәк. Безнең республикада мәгариф өлкәсендә безнең инде әйтергә дә була, бу ришвәтлек эшләрекләре безнең кими, әмма ләкин яңа килеп чыга, яңа мәсьәләләр. Шуңа күрә хәзерге вакытта безнең мониторинг үткәрелә мәктәпләрдә дә, күлиятләрдә дә, югары уку йортларында да. Безнең инде беренчедән төп максат киметергә бу мәсьәләне. Әмма диплом тәкъдим итүче 50 сайтның изенә төшкәннәр хәзер аларга каршы көрәш алып барыла. Төрле сайтлар бар, шул сайтлар бу дипломнарны тәкъдим итә. Без инде менә шул сайтлар белән көрәшү өчен прокуратура белән дә, МВД белән дә һәм калган оешмалар белән дә эшне алып барабыз. Һәм инде менә бу сайтларны ябырга тырышабыз. Хәзерге вакытта без 50дән артык менә шундый сайт ачыкланды. Һәм инде без 9-ны яптык. Әмма без ябып торабыз, алар ачыла тора. Шуңа күрә безнең инде менә хәзерге вакытта тәкъдимләр уйланыла. Менә бу федераль законга үзгәреш кертергә һәм инде судсыз менә бу сайтларны ябырга. Мондый күңелсез хәлләр кабатланмасын өчен министрлык ел әйләнәсе профилактик чаралар оештыра. 1 сентябрьдә Казанда татар телендә белем бирүче 18-нче номерлы гимназиянең яңа уку корпусы ачылачак. Бинаның эчке эшләрен тәмамлап, хәзер исә эшчеләр җиһазлар кертәләр. Яңа уку елында белем бирү оешмасында 670 укучы укыячак. Шул исәптән 95 беренче сыйныф укучысы. Гимназия Галәм исемен йөртә. Казанның Идел буе районында урнашкан 18-нче номерлы гимназиянең беренче бинасы 80нче еллар башында балалар бакчасы буларак төзелгән. 10 елдан соң балалар бакчасын гимназиягә үзгәрткәннәр. Уку йорты мәйданнарын киңәйтүгә мохтаҗ иде. 10 мең квадрат метрдан артык мәйданлы яңа корпуста урта һәм өлкән сыйныф укучылары дәресләре узачак. Аның проект куәте 300 укучы. Бинаның беренче катында мәктәп рестораны форматында ашхана урнаша. Анда бер үк вакытта 200дән артык укучы төшке аш ала алачак. Монда шулай ук 350 кешегә исәпләнгән актлар залы, тамашачылар өчен балкон һәм яңа иркен спорт залы барлыкка киләчәк. Яңа уку корпусының 4нче катында уку сыйныфлары янында ял итү зонасы булачак. Бу безнең уникаль коворкинг киң дип атала. Ни өчен ул безгә уникаль? Чөнки моны планлаштырганда безнең укучыларыбыз катнашты. Март аенда без алар белән стратегик сессия үткәрдек. Һәм инде алар монда үзләренең нәрсә күрергә теләүләре белән уртаклаштылар.
Яңа уку елында Казанның гомуми белем бирү оешмаларында 144 мәктәп рестораны эшләячәк. Бу җәйдә 30 уку йорты биналарында урнашкан 31 ашханәдә ремонт эшләре бара. Яңа Савин районының 170-нче мәктәбендә дә азык-төлек бүлеген яңартулар көтә. Ашханәне төзекләндерү июнь башында башланды. Монда вентиляция, канализация, энергия белән тәэмин итү системаларын, шулай ук төрле җиһазларны яңарттылар. Эшчеләр диварларның иске тышлыгын, идәннәрне сүттеләр, инженерлык шелтәләрен алыштырдылар, плитка салдылар. Эшнең иң төп этабы башкарылды, тышкы аш залы киңәйтелде. Ашханә башта 832 укучыга исәпләнгән иде, әмма ел саен аларның саны арта бара. Хәзер мәктәптә 1300-дән артык кеше белем ала. Азык-төлек бүлеген ремонтлаганнан соң утыру урыннары 160-тан узып китәчәк. Аш залын матур һәм уңайлы итү максатыннан тыш кухня зонасында да яңа савыт-саба һәм кирәкле инвентарь булачак. Мәктәп ашханәләрен модернизацияләү нәтиҗәсендә 2019 елдан Казанның уку йортларында төшке аш залларында утыру урыннары саны 7000-нән артты. Казан мәктәпләрендә азык-төлек блокларын яңартуга 1 миллиард сумнан артык акча кертелгән. Ремонт вакытында электр һәм су белән тәэмин итү, канализация һәм вентиляция системаларын алыштыралар. Шулай ук бизәкләү эшләренең зур күләме үткәрелә. Мәктәп ашханәләрендә технологик суыткыч җиһазлары, мебель һәм савыт-саба яңартыла. Шулай итеп, мәктәп ашханәләре дәрестән тыш вакыт һәм чәй эчү өчен очрашулар орыны булып тора. Только в этом году мы ремонтируем 31 столовую и увеличиваем на 7000 посадочных мест. А вообще в городе уже 141 школьный ресторан. И это не только место для, что называется, приема пищи, это место встреч, место проведения внеклассного времени наших детей. Чаепитие. Это, конечно, очень хороший формат. Рима Жамиловна, как вот руководитель департамента, сама многодетная мама, с любовью к детям делает этот проект, и он получает не просто развитие, а сегодня уже другие города нашей Российской Федерации смотрят, как реализовать такой проект у себя. Поэтому так держать, молодцы. Химия буенча 54-нче халыкара олимпиадада алтын медальны Казанның 131-нче лицейның 11-нче сыйныф укучысы Никита Перов яулады. Аның турында үткән тапшыруларда сөйләгән иде. Җиңү белән аны телеграмма аша Россия президенты Владимир Путин котлады. Олимпиадага малайны укытучысы, лицейның өстәмә белем бирү укытучысы, Казан Федераль университетының химия институты аспиранты Булат Курамшин әзерләде. Мәктәптә укыганда Булат үзе дә 3 тапкыр Бөтен Россия олимпиадасында, 48-нче халыкара олимпиадада җиңүче булды һәм 2 тапкыр халыкара Менделеев олимпиадасында алтын медаль алды. Фәнгә карата мәхәббәтне ничек тәрбияләргә һәм дә чемпионнарны ничек үстерергә? Бу хакта 131-нче лицей укытучысы белән Эльвира Зинатуллина сөйләште. Россия сәләтле укучыларга бай, әмма кагыйдәләр буенча халыкара олимпиадада бер илдән 4 кенә укучы катнаша ала. Никита Перов та ил күләмендә сайлап алганнан соң иң көчлеләр арасына эләгә. Зур бәйгеләрдә нәтиҗәле катнашканы өчен Никита Татарстанның ел укучысы исеменә дә лаек булган. Аның казанышлары турында 131 номерлы лицейның химия укытучысы Булат Курамшиннан сораштык. Никита на данный момент дважды победитель Всероссийской олимпиады в 9-м. Бүгінгі күнді Никита 9-10 сыйныф укучылары арасында 2 тапкыр Россия күләм олимпиада җиңүчесе, Менделеев олимпиадасының алтын медалисты, әлеге олимпиада Союз күләм олимпиаданың дәвамы. Монда бәйсез дәүләтләр берлеге һәм Россия катнаша. Менделеев олимпиадасында Никита 11-нче сыйныф укучылары белән ярышты һәм 2-нче урынны алды. Халыкара олимпиадада ул шулай ук алтын медаль яулады. Олимпиадада 83 илдән катнашкан 326 укучыны узып, алтын медальне яулау һичшиксез зур хезмәт. 10-нчы сыйныф укучысы өчен әлеге юлны узу өчен нинди сыйфатларга ия булырга кирәк? Никитаның укытучысы Булат Курамшин элек үзе дә Россия күләм мәктәп укучылары олимпиадасының 3 тапкыр җиңүчесе. Халыкара Менделеев олимпиадасының 2 тапкыр алтын медалисты. Инде үз укучылары казанышларының сыры нидә икәнен ул безгә дә сөйләде. Никита действительно очень одаренный мальчик. Одаренность надо понимать, во-первых, как трудовик. Никита чыннан да сәләтле малай, сәләтле булуны беренчедән хезмәтне сөю дип аңларга кирәк.
Беренчеден ул катлаулы материалларны үзләштерә белү. Никита гаять катлаулы концепцияләрне яхшы үзләштерә һәм мөстәкыйль рәвештә күп шөгыльләнә. Шулай ук шуны да әйтергә кирәк. Уңыш формуласының берсе конкурентларыңны белү. Дөресен генә әйткәндә, башта Никитаның конкурентлары үзеннән шактый көчлерәк иде. Мин ул аларны уза алырмы дип борчылдым. Әмма конкурентлыкның барлыгы Никитага булышты гына. Тиздән ул аларның материалларын үзләштерүдә куып җитәчәге аңлашылды. Бүгенге көндә Никита Перов башка иң алдынгы укучылар белән Сириус өстәмә белем бирү үзәгенең химияны өйрәнү сменасында белемнәрен үстерә. Никитаның укытучысы әйтүенчә, Никита әлеге сменага күбрәк ял итү өчен бара, чөнки аның белемнәре әлеге смена дәрәҗәсеннән дә югарырак. 1 миллион сум уенчыкларгамы? Шундый сумманы Казан студенты отты. Бу хакта Нияз Рахман сөйләр аның кызыклы тәнәфес рубрикасында фән һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар. Сәлам дуслар, бу сез көтеп алган кызыклы тәнәфес сәхифәсе. Ничек итеп 1 миллион сум акчаны тотарга, бер кулы белән 3 баланы коткара һәм ничек Америка футболына эләгергә. Булар хакында алдагы минутларда. Уенчык өчен 1 миллион сум акча сүз Казан федераль университеты укучысы хакында. Юк, ул уенчыклар белән уйнамый, я аларны җитештерә. Әлеге студент стартаплар арасындагы бәйгедә җиңә. Шунда ки бу конкурсның приз фонды нәкъ менә 1 миллион сум була. Уенчыкларны исә агачтан ясарга җыйналар. Миңа калса, бу бик шәп фикер. Америка футболына безнекеләр килә. Таныш булыгыз, 24 яшьлек Никита Юферов. Ул кичкенә вакытта шушы спорт төренә гашык була. Үз максатына егет узак еллар дәвамында атлый. Яшьләр арасында Россия җыелмасында 2017 елда 100 иң яхшы футболчылар исемлегенә керә. Хәзер ул Американың Utah State Aggies командасы өчен чыгыш ясый. Бу исә NFL-дан кала икенче лига булып тора. Өзінің маңа ничек ирешкәне хакында Никита нәкъ менә булай ди. Я ждал этого, я шел к этому 8 лет, больше. Вот с первого года, когда я начал заниматься футболом, я понял, что это мое, что я пойду до конца, и я захотел этого настолько сильно, что так и получилось, что я здесь. Абсолютно никогда никакого непредвзятого, наоборот, у людей вызывает только интерес. Во-первых, так сказать, мои параметры, и люди сразу замечают, что я играю во что-то, либо в баскетбол, либо в футбол. Бер кулы белән 3 баланы тотып калган Северобайкальск шәһәрендә яшәүче геройның исеме Тимур Руземетов. Ул биредә йортларының берсендә икенче катта янгын чыкканын күрә. Нәтиҗәдә 3 баланы тәрәзәдән эләктереп ала. Иң өлкәненә 11 яшь. Баксаң, Тимурның бер кулы ярышлар вакытында җәрәхәтләнгән була. Шуңа күрә коткаручы бары тик аның берсе белән генә бу эшне башкара. Егет исә Иркутск шәһәре ярышларында барырга тиеш була, ләкин коткарылган балаларның әтисе рөхсәт бирмәй. Иң кызыгы шунда, ул травматолог булып эшли икән. Башта кулыңны да балыйбыз, аннары ярышларда ятикше. В общем, получилось как 26 числа, это было вчера, было возгорание жилого дома. В квартире было 3 ребенка, в городе Северобайкальск. Крики о помощи были, не мог просто не остаться равнодушным, не отреагировать. В общем, был сам в гостях, был в этот момент, был завтрак у тещи. И выбежав на улицу, увидел задымление в квартире, и девочка стояла на карнизе. Пока приехали ребята с МЧС, пожарные, скорая, детишки были уже все во дворе. Слава богу, у них обошлось без травм. Бу атнага менә шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль шелтәлләрдәге аккаунтларыбызга язылыгыз. Кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз. Кеше үзен уздырып китә алгач кына яши башлый дип әйткән физика буенча Нобель премиясе лауреаты Альберт Эйнштейн. Максатларыгызга ирешегез. Бер атнадан соң очрашырбыз. Сау булыгыз.